Жир шарында таш қаты, ләкин ташны eritken oş qаты дейді татар халық мәқалет. Selam dostlar, TMTV телеканалында тәмлі күрәш тапшыруы. Бүгінгі тәмлі күрәшімізде аш булырмы, бәлеш булырмы, инде бірнеше мезгілден көрерсіз. Бізде бүгінгі қонағыбыз яңа ел алдыннан бізді құтларға деп TMTV телеканалына тәмлі күрәш тапшыруына келді. Татарстанның ат қазанған артисті һәм қабатланмас тауышлы Алина Шәрипжанова. Алина, сәлем. Яқындаш кеш яңа айлар белән сине. Без инде син инде күреп торасыңдыр. Бездә яңа ел атмосферасы, шыршылар, уенчыклар, җирләнеп. Без сине сагынып кеттек ел буена. Шыршы без сине сагынып кеттек. Җырлап бетер. Син тагында матурырак физангатсык. Ну, менә шулай. Ничә октавада җырлыйм дисең әле син? Мин демим. Санаганың юк? Юк, мин. Ну, әйтәләр бер 5 октавада. 5 түгел. 3 бар. 3 октава. 3 октавалык диапазон. Ага, интүбәнгесен алалы. До. Интүбәсе. Хәзер юк. Ул беләсеңме? Ул до түгел. Сопрано. Соль. Фа. Фа, айда. Фа, айда фа. Фа. Айда. Ана Үзең курыктыңмы әле? Ярар, җәмәгать. Башка тырып тормыз бүген. Иң югарысы. Әле югарысы алмыйм. Югарысын әле без әле уярып җитмәдек югарысына. Аны өчен распевка кирәк. Я, Алина. Яңаш бишә. Айлар белән тагын бер кат. Безнең тапшырыбызның битне шартлары бар. Менә шундый матур кәчтрүлләр атасың килсә. Әле мондый яңа кәчтрүлләрең синдә юк. Яңа елга белмим атарсың микән бу Кукмара заводының София линиясе. Әле бу яңа юк әлегә күрсәтмибез. Тукта. Әле башта атарга кирәк аны. Шулаймыни. Шулай шул. Димәк, безнең тапшырыбызның шарты булайрак. Без сиңа хәзер монда куябыз. Төрле ингредиентлар җыеп куябыз да. Ризык әзерләргә тиешле, кирәкле, әйтик анда ипи, йомырка, суган, кишер, бәрәңге. Шуларга карыйсың да. Так, булар белән яңа ел. Телгән нәрсә. Нәрсәдер әзерләп була дисең, яңа дибез. Рецепты юк. Рецепты юк. Син үзең шамалап, үзең фантазияңны эшкә җигеп шамаларга тиешсең нәрсә пешерергә. Әгәр дә ахырдан син әзерләгән менә шул ниндидер бер мөгъҗизалы яңа ел алды ризыгы безнең теге фотода кебек килеп чыкса, фотоны ахырдан гына күрсәтәбез. Димәк, сиңа безнең тапшырыбызның генераль спонсор булган Кукмара металл заводыннан әлегә зур кәчтрүл бүләккә. Юк икән? Котлаулы икән? Юк. Алина. Иң мөһиме матур күңелле аралашып сөйләшеп алырга. Шулай бит. Әйдә аралашабыз, ләкин шулай пешерергә туры киләчәк, яме. Җәмәгать, тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Шулай иттереп, Алина Шәрипҗанова. Менә пешмәгән дөге, пешкән балык, консервалы балык дип әйтәбез без аны. Суган кишер, яшел үлән, петрушка бугай әле бу. Петрушка нәрсә ул? Һәм сыр. Сыр белән, беләсеңме, минем 2 вариантым бар. 2 вариант әйтеп кара. Менә кара, монда сиңа ярдәмгә килә менә бу әйберләр. Менә күрәсең менә монда. Ул запекание өчен булса да, ул шуны термостойки дигән әйбер ул. Бу термостойки. Безнең духовкада бар. Вот. Ул шуңа күрә духовкага тыгып кую өчен. Менә булар нәрсәгә тора? Булар нәрсәгә? Анда нәрсәдер кайный. Анда нәрсәдер кайнамый, анда су кайный. Кайнап чыкты инде, беләсең безнең Кукмараның менә бу кәчтрүлендә. Бәлки без я ризотто пешерәбез. Я ризотто дигән сүзләр беләсең. Вау. Ну ул Менә бу юклаган. Димәк, без дүгене сиңа ярдәм итәм. Сиңа ярдәм ит. Без аны пешерергә ингредиентлар белән. Без аны башта пешерәбез, әйтеп чык. Пешерәбез. Һәм монда нишләтәбез? Һәм монда нишләтәбез? Кыздырабыз менә кишер белән суган. Молодец. Мин шулай дип уйлыйм. Алина. Алина. Һәр вакыт шәдә. Сыр тотып әйтәмме, белмим. Нәрсә пешерергә тиешлеген. Ана бит. Ипи тотып әйтергә ипи юк. Менә дөге тотып әйтәм, белмим нәрсә икәнен. Ипи урынмы? Белмим, менә миңа да күрсәтмәдәр нәрсә икәнен. Менә, әйдә сал. Салабызга. Тукта, аңладыңмы?
Аннан соң бөтенесе пешкәч нишләтәбез инде? Монда салабыз, рәтләп. Әйе. Һәм сыр өстенә кайтабыз инде. Менә шул шык белән. Иттереп, матур иттереп, менә духовкага бер 20 бәлки минутка. Эй, Тотып ул куя. бит чыккан була бит инде. Пешкән бер нәрсәгә тагыннан 20 пешерде. 15 булса да. Аңладыңмы? Эшең бик җайлы. Хәзер әйдә Бу башлыйбыз. минем яраткан ризык. Син алай эшләгәнең бармы? Оман, Бисмилlah. Бисмилlah салам. Әйдә. Битесенә салам. Кола гүлә. Yok, niye? Бер. Әйдә. Biz işini başladık Cemaat. Deriz bulamı yok mu? Biz bilmiyoruz, lakin biz onu Әйдә, işlep син varıyoruz. куларың чистамы? Чиста. Кişe yoğan idim ben. Bir atnalık mı çakırgan idim ben. Миндә. Так. Kaşık. Bu katı var керек birazdan. Әйдә tuzunu da salabız şunduk. Әйдә. Әйдә. Кайда ул? Менә ул туз шунда. Шушымы? Жыр сикерген, иратларын эшләгән диген. Күпме кирәк? Безнең төш яңа ел 8 март түгелме? Юк. Sizde яңа елда нишлисез? Сезнең ират нишле яңа елда? Неужели Безнең булышып ират- тормый инде? Ул мунча Кирә. әзерли. Юк. Көне буе. Юк, ул теге пенниклар, матур рассоллар ничек шундай. Рассоллар. Нәрсә? Утка сала торган. Сур. Су. Беләсеңме Суны ничек? төрләр белән. Сарымсак белән. Сарымсак белән. Кай беләсең син? Безнең дә мунча бар. Сездә генә түгел. Ис киткеч аңа шундай ис. Ул бит әле вампирларны куа. Сарымсак исе. Без аларны. Алардан күреп. Bizlardan курыкмыйбыз, bizlar бергә керәбез. Мунча вампирлар белән. Һәм ул әлбәттә бүләкләр, балаларга инде бүләкләр әзерләнә. Әзерли. Мин ял итәм күбрәк инде. Ну, өстәлгә әзерләп. Өстәл әзерләмисең. Менә син яңа ел алдыннан. Ул бит гаилә традиция дигән әйбер. Шулаймы? Шулай итеп син суганнарны туры торасың. Мен инде үзебезнең җылы матур сүзләребезне бүгенгә тапшырубызның генераль спонсоры турында да әйтеп узам. Ул Кукмара металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыяте. Һәм аларның менә мондай яңа София линиясе. Әле күптән турына чыкты. Кукмара заводының София линиясе үзенең матур исеменә туры килеп тора. Чиста, саф, кабатланмас. Бу линияны булдыруда кулланылган технология, сыйфатлы материаллар һәм ышанычлы фурнитура София линиясының затлы икәнен ассызыклап кына тора. Һәм София линиясе савыт-сабаларының төбе 3 катлы. Һәм аларны шулай ук бөтен төрле плиталарда да кулланып була. Мәсәлән, электр плитасы, газ плитасы, шулай ук индукцион плитәгә дә кулланып була. Күрәсезме, әле асларына кара. Һәрбер савыт-сабада фирманы язулары бар. Кукмара дигән. Шулай ук җәмәгать бу савытларда пешкән ризыклар озак вакыт җылысын саклап тора. Кукмара металл савыт-саба заводының яңа София линиясе һәр барчагызның да күңеленә хуш килер дип ышанабыз. Кастрюльләре төрле. Бу бердә 2, аның 2, 3, 4 берничә литрлы 5, 6 гомумән аларда бик күп инде. Кастрюльләр, табалар, казаннар, учак дип әйтәбез. Актив ял эчендә урамдагы. Менә үзеңнең йортың белән яшәгән кешеләргә бармы синдә әле казаннары Бар, и казан бар. Зур кичкенәсе дә бар. Молодец, афәрит. Сез дә дуслар үзегездә булдырыгыз. Аларның кибетләре бар Кукмарада. Казанда 4 кибетләре, Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б, шулай ук Мусин урамы 23Б, Ленинградский урамы 27 һәм Царевада да ачылдылар. Бездә Биектәүдә әле юк. Биектаулар Казанга килеп алыгыз. Анда ни бары 10 минут сезнең кибеткә хәтле. Иренмәгез. Яисә интернет доставка бар бит. Әйе, интернеттан заказ бирдең, иңә китереп бирәләр. Хәзерге вакытта Бик актуаль. кирәкле нәрсә. Бик кирәкле. Алина, булдымы? Нәрсә, син турап тордыңмы? Әйдә, әле суганны салыйк әле. Әйдә, мин семья пычакны бир. Әйдә. Суганны кыздыра торабыз. Кишерне угы шаша чыгарабыз. Һәр. Мин сине эшсез тотмыйм бүген, яме? Без инде монда җәмәгать уйладык, запеканка пешерергә дип. Шулай бит. Дөрес бит инде. Сине агач кашыкны да бирсәң, бик әйбәт булыр иде. Яңасын бирмәде, искесен бирде. Шаярдан бу күпне күргән. Юк, кирәк түгел. Просто тишекләр белән. Шаярдан бит инде мин. Бит инде шаярдан шундый, юморист. Ярар, Алина. Әйе. Яңа еллар аңлашыла, җитә, тиздән. Яңа ел алдыннан минем яңа йылдыз проекты турында сөйләшәсе килә синең белән менә. Син ул яңа йылдыз проектында бу бит безнең гомумән
Керек, қошандар 2000 yıllar başında hatırlıyorsun Tatar Jır Festivali'nde fabrika, Yıldızlar Fabrikası var. Yıldızlar Fabrikası var. Şunda start alған деп айтайық, şu проекттің қазір яңа сулышы, яңа формат бұл мен. Миңа бик ошады, мен қарадым, қарап барамаларны, бик қызықлы. Бигерәк тә теге батыллар, анасын жюриларның үзләренең фикерләрен белдерүләре, артистларның ничек кабул итү шул сүзләрне. Устазлар. Менә әйдә, устазларга килеп җиттек. Син бу проектта ниләр эшләдең? Беләсең, Булат, мин устаз булып, шәп менә шундый талантлы егетләрне һәм кызларны Тәрбияләдем диген. Әйтергә була. Мин устаз булып алып бардым аларның вокаль юнәлештә. Вокаль юнәлеш синеке иде. Менә biz televizorlardan күреп беләбез бит инде шул Йылдызлар фабрикасында алар белән җырлыйлар, аларга дәресләр бирәләр. Син шулай утырдыңмы фортепиано артына? Әйдәгез бүген распевка. Мәсәлән, башлаганда сезнең дәресегез әйтеп үз әле. Баштан без распевкадан распевка ясыйбыз. 1-5 упражнение ясыйбыз вокаль. До ре до ре до, до ре ми ре до ре ми фа соль фа ми ре до. Роза. Мин зур игътибар Бирәсең? Бирәм шул дикцияга, артикуляция дигән нәрсәне беләсең. Бик кирәкле әйбер ул әйе. Монда тизәйткечләр беләнме яисә тиз җырлагычлар белән, такмаклар белән. Чөнки җыр ул беренче чиратта сүздән тора. Ну син әйт, дикция, артикуляция хәбәр күнегә менә безгә. Менә мин син укышы. Әйдә. Тамда ризык алда шул булмый бит инде. Әкрен итеп инде серләрне үзрәк. Ну матурак инде. Менә. Менә монда, менә бу. Менә монда кирәк, монда чыгарга. Аннары авызын ачмыша, менә шулай ук. Күзләрне, кашларны шайтая керәме син кебек абый? Ничек? Без бит хыяланып җырлыйбыз. Шулаймыни? Чөнки сәхнәгә чыгыш, әзерләнү ул чынлап та бик кытлаулы эш. Кемдер, нәрсә инде киемнәр киясез дә, фонограмма аласыз да, микрофон тотасыз да, чыгып җырлыйсыз. Менә җырлап карагыз шулай. Түгел. Чөнки җыр ул кичкенә театр. Ул минем тормышымнан алган берәр мәзәк шул өзекне син тамашачыларга күрсәтергә тиеш. Менә 3 минутлык. 3 минутта яшәргә тиеш шул җыр эчендә. Сәхнәдә. Шулаймы? Ярый. Сиңа ярый әле. Әйе. Укучылар белән аннан шулай аларның анда хәрәкәтләр куйышларда булыр. Шулай бит инде аларга. Яра хәрәкәткә күчкәнче яра, син җыр сөйләсең. Җыр сөйләүдә син үзеңнең фикереңне әйтәсең, соңгы фикереңне. Алар үзләре әйтәме? Дәк. Ул диапазон караганда, тембр караганда. Отчество ничәнчек син? Наильевна. Алина Наильевна, менә бу җырын җырасам ярый Моргенштернның. Татарча гына. Бу башырны. Әйткәннәр булды Булат Бәйрәмовның ана теге. Үзебезнең җырчылар бик күп, Аллага шөкер, бик талантлы. Җырын җырыйсы килгән иде. Әйе. Шуңа күрә сайларга атмында. Әйдә. Әйе, мөмкинлек зур. Әйе, сайладылар җырны, аннан соң. Анысын эшлибез. Стилен ничек? Анда бит камилләштерәбез. Анда бит бер җырны бер стильдә җырламыйлар, ике төрле стильдә башкаралар. Шунысы да бар. Калдырып тора әлегә, әйе? Ярар. Соңнан җыштырырсың. Әйе. Менә мәсәлән, мин ишеткән булды, бер җырны алалар да, бер җырны берсе салмаграк җырлый, икенчесе кызурак. Кимдер бер төрле жанрда теге джаз, яисә рок, икенчесе аны шундый лирика, салма, хисләнеп җырлый. Безнең нидә бар яның, ярар? Ярар. Нәрсә? Кул белән тәмлерәк без. Мин дә шулай дип саныйм. Менә шын хуҗабикә ни дип булыр диш. Шын хуҗабикә шундый булыр диш. Менә ышанам. Дөрес. Очрашырбыз, ышанам. Ышанасыз. Ләкин кайчан белгесез? Кара, менә бу шундый мин мондый балыкларны бәсме яратам менә бай. Мин дә яратам, хәзер шул битерәбез без аны. Без аны ваклыйбыз монда. Әйдә. Хәзер мин Безнең йөдегеләп шушы. Әйе, җырны сайладыгыз. Әгәр җыр ошамаса аларга
Ama sen aytasan mana, sen shuni Аны jursin deb. матурланырга кирәк. Ул беләсеңме, ул Shodir shamal degan bir yo'q demak. түгел. Чөнки ул Ул артист. ул да сынау. Ha, Шуңлап бит ул бит сынау. Син моны бу ситуациядан ничек чыгыш табасың да? Jırlab çığa alasыңмы, сен мұны qabul etәсеңме, юкмы? Мына да Сен ул да үзеңне күрсәтергә тиешсең. Тәмле күрәш, ә бу вокаль күрәш. Вокаль көрәш. Так, шулаймы? Анда шәнечкеләр дә бар. Бәлкем шәнечке белән вакларсың. Алдым бит. Без ваклыйбызмы аны? Була бит. Менә. Син мимоза дигән салат. Ясаганым юк, ашаганым бар бик тә, мен бик яратам мимоза. Менә шулаймы? Әйе. Жыр сайланды, булды. Аннан соң өйрәнү процессы башлана. Өйрәнү процессы башлана. Безнең Мәскәүдән килгән махсус ул ничек коуч дип аталаймы? Әйе. Зоя бик күп фабрика звезд, танылган проектларда катнашкан, алып барган вокаль линия буенча инде шул эшләгән бик опыт, Тәҗрибәле. тәҗрибәле Кеше. укытучы, Ага. вокаль укытучы. Һәм ул монда килеп балаларыбызны карап, үз фикерләрне әйтеп, я онлайн аша, я монда Казанга килеп Менә сиңа вәт. сәхнәгә безгә инде остазларыбызга Әйе, созларга. остазларга инде ярдәм итә. Нинди бәлки кемдер хәрәкәтне ошамый, кемнең шул бию җитми, кемнең сүзләре матур түгел, кемнең интонациясе начар. Ул тулайым образны карый инде. Карый. Әйтә, менә монда шулай эшләргә кирәк, монда булайрак, монда булай хәрәкәтләнергә, монсын булай. Һәм беләсезме нәрсә? Юк. Иң мөһиме. Белмим. Ул бит балаларга Мәскәүдән килеп шул педагоглар мастер-класслар уздыра. Менә сиңа. Торганнар. Һәм балалар психология буенча, педагогика, техника речи, сәхнә, нәрсә инде ул? Әйе, сәхнә үзен тотыш. Тотыш инде. В общем, bütün артистический әйберләрне күрсәтеп, шул Аңлатып. Лина Арифуллина үзе. О, аның Балалар сөйләмнәренә. җыелышып, алар bütün балаларга инде ул сәхнә Нәрсә икән ул? Әйе, әлбәттә. Менә аның сүзләре алтын бәясенә тиң. Шуңа Ул әйтә. әле аларга түгел, әле ул безгә дә. Безгә дә мин дә файдалы, әйе, тыңлап. Авызың ачып тыңлыйм. Нәрсә бу? Чөнки Татарстан эстрадабызда әле шул бизнеста нәрсә без бит ничек эшләдек һаман. Без карыйбыз. Таланты белән барып, Әйе. шул безнең Альфия апа Абзаловалар, Казан Дәүләт филармониясының җырчылары, алар бит ничек утырып, бер-ике колонка, микрофон и бетте. Монда шоу кирәк. Хәзер Хәзер бармы? Әйе. Хәтта моңлы җырчылар да барыбер инде шоу элементларын куялар. Барыбер сәхнәдә инде син басып кына торып җырласаң бик әллә нәрсә барып чыкмый, балакайлар. Яңа сулыш, яңа формат, менә чынлап та. Миңа бик ошады бу проект. Молодцы, афәрин дип әйтәсем килә. Менә командаларга, оештыручыларга, әйе. Шул ук син әйтмешли коучлар. Коучлар. Наставник. Әйдәп барышар остазлар. Ну, шәкертләр дә шәп, шуңа күрә. Талантлы балалар. Арасында булдым бер теге любимчик. Кайтсаң булайын. Бар идеме? Берәр любимчик. Беләсезме нинди мәзәк? Белмим әлегә. Хәзер әйтәм. Әйт әле. Мин бит әле сентябрь аяннан Бини Рахатовна мине үземне вокаль кафедрага укытырга чакырды. Һәм мин телендә дә остаз булып эшлим. И бу балалар баштан мин аңламадым. Кая күрдем мин әйтәм, йөзе бик таныш проектта икән. Шулаймы ни? Әйе, шунда катнашкан балалар бездә дә укыйлар. Укыйлар икән. Минем студентларым икән. Менә сиңа вәт. Мәсәлән, Таня Ефремова, Закария. И минем командада иде ул. Менә ничек яратмыйсың инде? Яратам. Бик Син мен бөтен талантлы. балаларны яратасың инде. Танюшка Ефремова бик талантлы кыз. Менә шулай җәмәгать, яшьләр, бу проектыбыз инде дәвамлы булсын дип ышанасыбыз килә. Дәвамлы булыр, катнашыгыз, үзегезнең
Garizalarınızı yollağız. Gümən, əgər də siz özünüzün səhnədə deyib görəsiniz ikən kilişəklər maşağızına, mənə sizə mümkünlük. Kupma ustazlar bilan işləyəsiniz. Bu bit indi Rəsəy küləmindəki ustazlar sizə kilib özlərinin fikirlərin, özlərinin bilimlərin, gözətülərin irişdirələr, singdirələr, tapşıralar. Və Tek. buldu. Təbəq bizning Biz senin bilen tez işleybiz. biz bit izləşimiz. Alina bizning immuda buldu. Bizning hazır dügədə pişib çıxdıyımı? Evde biraz şavurmuş kınamış. Aşağımız isimmi? Şavurma işini? Yo. Parlaşıp bir gaymet işleybiz senin bilen. Biz açsaq, onlar bitnesi bilginlikə yox, bilginlikə düşəcəklər. Onlar bitnesi bankrot qaşıq. Biz şimdi açsaq. Bakır, yaşasınlar. Ha biz açsaq, onlar bir cırlara gidəcək. Gerek değil, eylə kişilərini saxlab qalıq. Все, birinci red. Bildim mən, ikinci rədd hazır var. Bəlkə biz ikinci rədd salarız, hə? Demli. Bit. Alina, bizning indi bu pişib chiqdi. Soğan bilan kişilərə salayım mı? Ha? Haydi. Men boshqa kela boshladi. Bizning de pişib chiqdi endi. Biz hozir duxovka uzatashaqmiz. Va seningdagi welcome. Welcome. Yanal, shistanalaga. Bildi? Hozir biz rasmiy ishimiz. Biz duguni biraz juvib olamiz, esa bo'lsin. Ha, juvmasak da bo'lar. Tuz salmayız mı? Ha? Tuz. Numunda bilasizmi? İşte. Konservada tuzlu. Konservayni tuzlu birinchidan. Ikkinchidan men bunda sho'rib tuz soldim. Hali bizning ustida sirda bo'lacaq. Sırda bulaşık. Ko'pmi qo'shig'a bulaydi ul tuzni, ha? Kerak. Mojamag'i. Aytmagan sayin. Bo'ldi. Yangi oyda men degan retsept bilan sizga do'stlar. Shuning bilan shu hozirligini solamiz-da, biz buni duxovkaga uzatamizda 15 minutda ol hazır bo'lacaq. Bizning hozir reklama. Dostlar, TMTV telekanalında Təmli Kreş tapşırığı devam etə. Həm bizning bu haliga bulaşaq zapikankani duxovkaga uzatarga kerak. Hazırmı? 1 2 3. Oh! Ketdi. Pişe, mu'jiza. Hozir mu'jizalı bir o'yin o'ynaymiz. Rubrikaga hazır bo'lsang, ana uchun bizga telefonlarimiz kerak bo'lacaq. Chiqar telefonlaringni. Qo'ydik. Hozir barisini da anglatam. Şulay ettirib Alina, bizning hozir telefonlarimizga bunda turli so'zlar jiberishaklar. WhatsAppga nasıl muhim tug'ilni qo'ydi jiberganim. Biz qo'ribizda ham o'zina ko'ra bir krokodil o'yini endi. Anlaysizmi? Ayy. Anglatarga tegish bo'lamiz narsa ekan ay. Men kim? Men narsani kimni ko'rsatam? Hadi kim boshlaydi? Suifa. Hadi 1 2. Hadi Suifa. Meni ko'rdi chiqargan o'tib. Tak, aha, yarar. Men boshlaymi, sen boshlaysanmi? Hadi sen başla. Men ko'rsata boshlayman. Demak, sen hozir so'z kelashak. Yok, sen at söz. Sen so'z kela. Sen ko'rsatasan, sen at. Menga so'z kela. Yarar. İptaş alıp barışı. İptaş alıp barışı. Demak, bunday bir. Kildi? To'xta, keldi, siz men boshlayman. Haydi. Jora. Temli, eybir, nerse konfit, nersedir aşıla, nerse bu aburt kısa, sladkaya şkriyen. Temli aşı şey. Toza. Pодарок. Яңа ел беләге. Нәрсә бу? Обертка әле. Һәм. Миңа подсказка бирәләр. Нәрсә? Bu hayvan mı? Kişi? Bu rizq. Aşı turgani bir. No, aydan bit yaңа ел бүләге. Ну, нәрсә конкретно? Яңа бүләкләрдә инде шултан мишкеләр бит, син тәмле күрсәтәсең дип тәмле мишкеләр бит. Мен сиңа төсен күрсәтәм. Ой, мин алай уйнамыйм. Әйдә, менә азгына. Нәрсә тартар? Юк, нәрсә тартар? Конфет? Юк. Африсун? Банан? Акча?
Yok, Afis'inden yırak gittin. Afis'inden yırak gittin. Mine. Mesela bak sütürme yapmışsın. Malades. O, şistartan bitindi. Bitindi şistarda var. Mandarin ya. Yana yıl bulagi. Yana yıl bulagi. O. İyileşmeyeyim. Yana yıl bulagi. Hatun kızga. O pişi. Iratka iPhone. Mine o yana yıl bulagi. Lan. Mandarin. Mandarin. Yarıyor biz simle balaşakta o bulagiydi. Hazır. Yıl eğlen soru. Haydi. Hazır mı akile? Muqaram nefsi sen kirgani. Ko'rsat. Shirshi. Ha? Tezakmi? Ну, все, shirshi. Не ишim, chunki men rasmni belgili bo'lib yozdirdim. Men shirshini g'isho yozdirdim navbatda. Yarar. Ijodda shu bit endi. Shu endi. Ko'rding, nishik bilarga kerak. Yarar men sen hozir. Intak, mesela kusuturga ekansen. Tügerek, taba. Malad, mana bit. Bula bit. Просто taba tugul. Kukmara tabası. Şimdi bir motor kursettin. Evet. Malades. Qara, sen telefona kelar hozirdan sadar. Bo'ytirib. Qish babay. Telefonu aytdim. Baba şular bileme. To'xta, sen ko'rsatdi qulog'ingda. Ne qulog? Ko'rsatmay, qulog'i bormisan? To'xta. Bu qo'yan tugul. Tugel. Bu kenguru. Hayır. Ha? Dur koyan. So'ymi ne? Kenguru mu ne? Kenguru. Men shu qulog'ina qaradim. Men bu evi ko'raman. Yo'q, bulay. Normal ko'rsatding sen. Ya? Ayyo. Sen kenguruni ko'rgan kebek. Sen Avstraliyaga borgan-ku Ottasavantiga. Albatta. Borganingmi ne? Ha, men aytam ne? Aktyorskiy praktika. Sizga sizning darslaringizga yozdirga bo'ladimi? Sizning fakultativlar bormi? Aktyorlik ustaligini shumartirish uchun. Yarar, ketdik. Men hali kelgandir. Endi bu narsadir hozir. Bormadi, qoldim hali. Bu taba bilan bek yaxshi bo'ldi. Qara, yema to'xta. Yaltırı turgan yıldızı, şaşı yıldızı. Şöyle mi? Ayy, durust bana. Bir kuatır kursettin. Ni, aydım yol alkışlayayım. Aha. Tak. Tak. Tamam var mı? Birer söz. Tum. Kengurunun xatını? Balerina? Öyle даже kursetmedim bit. Intuisiya, tecrübe. Yok şimdi navbatlar başka şimdi ben anladım ya şurada ekanı. Motor çetesin. Sen bir yaxşı balerina çıkar idi. Bik, yapağım balerinaga gidiyor. Yok, hani to'xta, Alina. Jiterin stereotiplar bilan shirga. Normalniy balerina. Taza, normalniy, taza. Hey! Balet. Ayy, normalniy. Avul. Balet. Mana yangi spektaklning ismi. Gülüş. Avul balet. Avul balet. Tep rollarda. Sihir savaşı Oline. Tağın var mı? Tak, tağın var dediler. Qarayız. Kusi. Niye kusi diler sizde? Kusi diler mi? Kuse. Kuse tışkan ayı. Tışkan. Hani avut kırpıda olargan kini. Yok aytsam şunduk bildirin indi. Kırpıda Kırpıda Ya ise küçük. Bit küçüğü. Belki küçüğü anlamayın. Alsın sen diyeceğini bitirdi. Sen yaxşı gidip şu. Oy, şey. Sen ide kırpıda tışkanda kusede. Et küçüğü de adayım bağlar. Sen kenguruda. Bağlar ni balerina gana tuval. Hazır mı akiler? Bu semin. Bu nak aydım. Bu semin. Клоун? Yok, bana bir deydi bular jonglör deyip de. Клоун da bir yaxşı küsətdik. Клоун in profesyonel sirk işlevçi
Ең бірінші ширатта ол bütün yağından profesyonel olurğa tiyиш. Ул жонглерда, Клоун, ул жонглерда, акробатта, биючиде, жырчыда, мимика гимнаста. гимнаст. Шулай менә. Күрә клоуннарга мин булай алкышлыйм инде, бик кытлаулы профессия. Менә безнең профессия инде ул. Безнең профессия. Тагын берне бетте шуның белән. Хәзер. Тагын бар. Модница. Вешалка. Күлмәк. Тирән декольталы. Мәйіп күсәткәш белдің әйме. Мен дене нормальный қатын баштан шығара, аңар нәрсә друдиклей. Бәлкім өсе тіккен күлмәктер бұл. Бәлки. Тағын бір сыңғы сайды. Финальный. Галстук. Пилмен. Апельсин бұл алмай бірінші тақа. Тауыр бен көрсеттерге ярамай. Yok. Әтәш. Тауыш бен бұлғашын шабай. Горилла. Маймол. Тута. Боқа бит бұл. Сен боқа бит яқшы келіп шығасыз. Жабы. Bizdə qıbırlı baqa деп етер yani. Мен ұялмайым. Вот. Бәлки келіп шақты. Сен бақаны ескіп шын бақа. Мен білесің, соңғы концертта шундай қызық мезгіл болды. Менің қонақта бір егетін мен білен дуэт жырларға енді Айдар Сулейманов келген, Иллар Миранов әлетім кішілерінде. Міне жырлағаннан соң ол кете, мен айтам, рахмет Айдар, сен менің супер дос. Супер дос? Ben şöyle söz bekledim. Super dus. Super dus benim label. Onlar şu bik motor. Kelip çıkmadı. Super dus. Şun dus lучше было. Super dus. Super dus. Super dus sen bizden super dus. Tak, yarar. Şunun bilen bizim rubrikimiz tamam. Eli onda nişik. Haller bulgan bir cümle. Anlattık bitinde. Yok, unutmadım. Senden bir jır. Haydi. Яңа Йылдыз проектына сен бір жырын башқардылар ма? Сенің оқушыларың башқарды? Мен мұнда пішірерге келдім. Вообще-то. Мен төлейм. Ғұмыр бойы резек пішіруші бұларға қияландым. Қара. Төлейм. Наличка қазір заманша түгіл. Наличка. Ярар. Перевод ясағыз мен? Переводны текшерге мүмкіндер бет. Текшеру органдары. Сайда бірге жырлайбыз. Айда яңа Йыл жырын бірер ненде. Міне балалар жырын. Бірі балалар жырлап көрсет енді міне. Шыршы біз сене болды ярар. Тағы нәрсе. Қыш бабай бізні бек ярата. Ол бізге бүләклер олып келе. Яңа Йыл бүләге тарата. Оқмасы білмейм. Тағы не білесің? Бізге қыш бабай келе, біз күткенде ол біле. Қапшығыны тудырып, бүләклер алып келе. Сен балаларын біле ме қыш ойының айдар екенін? Вот сен қазір, вот сен, алар бір телевизорлар қалып жүр. Қарайлар мұны? Қарайлар әлбетті. Менікіне үш еш. Ұшана? Үш ярым. Ұзған елні көрді бет бұл, аңлады. Меніке тоже мен алып кет, 2 yaşında аңлады бала, 2 yaş yarımда. Әлі беттелі ұшанасы да ұшанасы. Ел бойы сөйледім әтем, оны тұрым екен деген едім. Әти, бұл поездны бет қыш бабай алып келді ме? Ол бет сен едің. Біздің... Қыш бабай бет сен едің. Бет қазір шулық зубная феечка турындайды. Тұтылды мұны? Фея тұтылды. Менекілер бір тапқырда тұтылмадылар. Мен шынды яқшы фея едім. Бик қызық, бұл зубная феечка бик қызық екен. Ақша алып келген деп, ақша алып қойған, аттышыны ұмытқан оларға. Тіші де ақшасы да. Мен әбісіне қарап, қарт, наверное, инде қазір. Фея қартайған. Склероз. Ой, қызық. Алар біздің қызық, алар біздің тұрмышыны
Тормышларыбыздың бизүше. Тукта, әле бисә тагын берне әйтәмен, яра яңа алдыннан бер кызык сөйләм ася безнең балалардан да. Хат язалар бит Нәкъшбайга. Шуны алып шуны алып киләме, язак яздылар инде. Олысы хаман исем кызым. Әйтәм, булай ел Кышбабайга әйтәм ни. Син ышанасыңмы әле хаман дип олысына. Әти мин, конечно, ышанмыйм инде, ну хатны барыбер язам ди. Чөнки язганы бер килә бит. Минеке дә шулай. Ай, кызым. Теге көне бит әти булды, мен әйтәм. Кайчан беләсең әтиңне дип. Ну, шалбары аныкы бит. Сез нәрсә инде, мин итекләр киеп килгән идем. Ну мин беләсезме, теге бүлмәгә кирип китте, шул менә чыктым менә шулай күз каршымда. Ярар, монда сөйләсәм бик зак сөйләп булыр җәмәгать. Шуның белән безнең ризыгыбыз пеште. Әзерме, әйдә? Тагын бер тапкыр. Мәсә, әфсәтсен, бер-ике. Әйдә. 1, 2, 3. О! Я! Карада бик матур булган бит бу. Ашларыгыз бик тәмле булсын. Тукта. Туктамыйм. Тикшереп карыйбыз. Шулай микән, мин әле фотосын күрмәдем әле. Әле бит әле мин аның рәсемен. Тукта, безнең бит әле. Менә нәрсә петрушка калган. Матур итеп әйтеп калдык әле. Нәк шулай. Бер генә Иң матуры. Алина. Та-та-та-ра-ри-ра-рам. Алай тугры. Булды, җитә бер җитә. Яра. Берәү җитә? Ага. Калганнары мин ашыйм. Şu ortasında olsun. Светик, светик. Менә булай мотор. Нәк. Тагын җиңдең менә инде. Нәк. Каян белдең син аны шулай икәнен, Ну, посуда формасын инде. Яра, формасы беләмибез. Мосы кызганырақ, без кызганы ашырга ярамый бит. Шул. Тукта, башта ашап кара кирәк бит. Сыр сорты просто икенче. Сыр сорты бер Анда башка. Бездә пармезан. Пармезан. Аларныкы белмим нәрсә. Агылыгда нәрсә икән? Аллаһда билгесез. Супер. Ашыйбызмы? Әйдә. Киттек. Дегустация. Бәлкем тәмсез булгандыр. Мин ышанмыйм аның тәмсез булганына. Кем беренче? Әйе, пычагын бир инде барыбер. Әнә пычак бер. Бар анда пычак. Әйдә шуннан гына. Тәлинкә сал. Әйдә, бала чакта кебек. Бала чакта башка да килмәде ремонт бер пешерергә, әйме? Безнең әниләрнең. Бәле әни белән сөйләшеп тордык. Әни мәйтәм, нәрсә пешерәдең? Нәрсә пешерәдең ул? Бәрәңге. Макарон. Бик тәмле иде меже. Бик тәмле иде. Аш та калмадык. Әйе. Авыл тавыклары. Һәм нәрсәгә эскәртәчәм? Балачакта консерва ризыклары бик күп иде бездә. Менә шулай. Так. Ага, Алина. Ап карыйбызмы? Бисмилlah әйтеп. Әйдә, син. О, мотор булган бу. Ул скумбрияга ошаган бу балык да. Җәмәгать. Искиткеч. Бүген Алина шулай ашады. Кул белән. Бик тәмле. Тәмле генәме соң? Тәмле күрәш. Күрәш түгел, тәмле татулык. Әйдә, алабыз да Залай түгел, намлай. Хаба. Алина Шәрипҗанова. Супер. Син кабаттан җиңдең. Һәм мин бик теләп, бик рәхәтләнеп бүгенге тапшырыбызның генераль спонсоры булган әле мин тапшырмады бит. Син капкачын күрәсең килгән күн моторы күрдеңме? Кара әле. Әйе. Бу сиңа хухри-мухри түгел. Түгел. Күкмары табасы. Күрдеңме аны? Егетләр, кызлар. Табалары да бар. Син барсаң карый әлегә укый тиреме? Тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмары металл соцыба заводыннан әлеге яңа София линиясыннан булган 1 литрда 200 граммлы кастрюльне тапшырам сиңа, яме. Тапшырам, бүләк итеп, яңа елга бүтән бүләк сорама иреңнән. Бер эшне киметтем сиңа Айдар. Шулай итеп, җәмәгать Күкмара заводының София линиясы үзенең матур исеменә туры килеп тора. Чиста, саф, кабатланмас. Бу линияны булдыруда кулланылган технологияләр, сыйфатлы материаллар һәм дә ышанычлы фурнитура София линиясының затлы икәнен ассызыклап тора. Күрәсезме инде затлы икәнен чынлап та менә. Затлы ул шундый яхшы сыйфатлы эшләнгән менә шу. Яхшырак.
Bütün аларның продуктлары кебек инде, Шикарно. барысы сыйфатлы. Шулай ук София линиясы савыт-сабаларның төбе 3 катлы хариталар аласың, менә реклама әйткәндә, син хариталар аласың шул. Супер. 3 катлы. Һәм аларны Рәхмәт. бөтен төрле плитәләрдә дә кулланып була. Сездә нинди плита Алина? Газ, электр? Газ. Газда да кулланырга ярый. Шулай ук индукцион плитәләргә дә ярый җәмәгать. Һәм бу савытларда пешкән ризыклар озак вакыт үзенең җылысын саклап тора. Мәсәлән, Алина иртәнге сәгать 5-тә бутка пешереп китте, кайдыр эшкә җырларга анда, белмим, гастрольгә. Ә балалары сәгать 7-дә уянып, әлхамында җылы бутка ашый алалар. Менә шулай җәмәгать. Күкмар металл заводының яңа София линиясының табалары, кастрюльләре һәрбер шагысында күңеленә хуш килер дип ышанабыз. Кибетләре бар интернетта, интернет кибет һәм инде Күкмарда, Казанда 4 адрес, Павлюхин урамы 114, Мусина урамы 23Б, Рихард Зорга 11Б, шулай ук Ленинградский урамы 27 һәм дә инде Царёвада шулай ук аларның кибетләре бар. Булды синеке. Шуннан кереп, яңа ел бүләкләре алыгыз. Бүгенге Искиткеч. тапшыруыбызның яңа елга менә дигән бүләкләр. Менә дигән. Кстати, Әйе. Кстати, менә яңа елга менә дигән бүләк. Мин башта катырмыйм. Ел сайын хатыныма Әйе. кастрюль бүләк итәм. Яхшы бит. Супер. Яхшы. Я җәмәгать. Кәеф. Күтәрелдеме? Менә шундый. Алина, матур теләкләреңне, яңа ел котлауларын, яңа ел дип әле яңа ел алды котлауларын ирештирә аласың безнең телевизион тамашачыларыбызга. Рәхмәт. Мин әлегә ашый торам. Ни сөйтәсең бар? Яңа йолдыз проектында. Синең белән һәр очрашу ул минем өчен бәйрәм, чөнки монда ашаталар да. Рәхмәт сөйлә. Мактал. Ул тәмле көрәш тапшыруына әлбәттә алдагы уңышлар телим һәм Рәхмәт. тамашачылар мәхәббәте телим. Сезне ныграк карасыннар һәм спонсорларыбызга зур рәхмәт. Исәнлек, уңышлар. Исәнлек, уңышлар, процветание дигән әйбер бар Шәшәгать шундый сымсылыкларыгыз. алдагы Елларда. яңа линейка белән менә шундый линейка бар икән белмидерем. Әле миндә дә юк инде. Вот, Менә яңа ел аласы була. Чынлап та инде зур рәхмәт әйтмәкче идем, чөнки ул безнең Татарстан нәрсә ул предпринимательствода яңа сулыш. Рәхмәт сезгә. Һәм тамашачыларыбызга, безнең программаларны, безнең шул тапшыруларны караучыларыбызга беренче чиратта әлбәттә сәламәтлек телим. Сәламәтлек дуслар һәм яхшы кайфлар телим. Амин. Безгә, һәрберебезгә инде яңа ел Яңа вакыт, яңа шатлык, яңа рецептлар. Ир яңа хисләр алып килсен. Амин. Тынычлык, Булсын. тынычлык алып килсен. Күңел тынычлыгы. Һәм сезнең белән тагы бик күп еллар инде очрашырга насыйп булсын. Синең белән Булат, син дә Рәхмәт Алина. гаиләңә дә миннән кайнар сәлам. Абзал. Барыгызны яратам дуслар. Матур итеп пешерергә насыйп булсын. Тәмле итеп ашарга насыйп булсын. Бик зур рәхмәт дуслар. Шуның белән тәмле көрәш тапшыру бүгенгә тәмам. Тәмле яшик, тәмле ашык һәм дә тәмле көрәшне һәр атна сайын ТМТV телеканалында күзәтеп барыйк. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне бүләкләр алырга онытмагыз, бүләкләр.